Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Дакар халыкара ралли марафонында 19 тапкыр җиңү яулаган шәһәрдәшләребез өйләренә кайттылар. КамАЗ Мастер командасын Бигеш аэропортында каршы алдылар. Коронавирус чигенми вазгыять киренке кала бирә чикләү чараларын әлегә йомшартырга җыенмыйлар. Чаллыда исә уручыларның планкасы республика күрсәткечләреннән түбәнрәк тора. Роспотребнадзор хезмәте шәһәр предприятиеләрендә COVID-19-га каршы чараларны үтәүне контрольдә тотуным дәвам итә. Пандемия башланганнан бирле шәһәрдә коронавирус инфекциясының расланган 5798 очрагы теркәлгән, 65 кеше медицина күзәтү астында. Шәһәрдә эпидситуация киренке кала. Всего в город поступило 271 630 доз вакцин. Первым компонентом провакцинировано 265 378 человек. Вторым компонентом 209 673 человека. Вакцинация также организована во всех поликлиниках города, торговых центрах Полупарк, Медострой и офисе Сбербанка по адресу проспект Мусаджалилова, дом 25. COVID-19-га каршы чараларны үтәү максатыннан Роспотребнадзор хезмәткәрләре җәмәгать урыннарын һәм шәһәр предприятиеләрен тикшерүне дәвам итә. Было проверено 15 предприятий. Охват вакцинации составляет от 85 до 96%. На проверенных объектах антиковидные меры профилактики организованы. По факту выявленных нарушений составляется мера административного воздействия в виде протоколов об административном правонарушении, штрафов, и материал направляется в суды. Республика хөкүмәте йортында узган киңәшмәдә Рөстәм Миңнеханов шулай ук Татарстанда булган чикләүләр сакланачак дип ассызыклады. Өстәвенә чит илләрдә яңа омикрон штаммы белән авыру очракларын теркәү дәвам итә. Республика президенты сүзләренчә, күп кенә илләр өстәмә чикләүләр чаралары кертә инде. Татарстанда мондый ихтыяҗ әлегә юк, әмма барына да әзер булырга кирәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Теманы дәвам итеп, Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы йоктыруның 113 яңа очрагы ачыкланган. Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәтеннән хәбәр итүләренчә, 5 кеше чирны читтә йоктырып кайткан, калганнары башка авырулар белән аралашу нәтиҗәсендә электергән. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусын тагын 13 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 17 гыйнварга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 44 411 очрагы билгеле. Аларның 37 658 терелгән, 19 узган тәүлектә. Әгәр сезнең дә борчып торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номерым тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp аша да юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 839 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Өйгә җиңү белән Дакар халыкара ралли марафонында 19 тапкыр җиңү яулаган команда Чаллыга кайтты. КамАЗ Мастер командасын Бигеш аэропортында шәһәр мэры, спортчыларның гаиләләре, дуслары һәм әлбәттә җанатарлар каршы алды. Бигеш халыкара аэропортында Сауд Гарәбистанына караганда да эссерәк 2 атнадан артык җиңелләрдән булмаган узышта КамАЗ Мастер командасы чемпион булып кайтты. Дөньядагы иң катлаулы Дакар ралли марафонында чаллылар 19 тапкыр җиңү яулады. Родной хлебушек попробуйте. Вы этот хлеб своим трудом заслужили. Дакар 2022 ралли вакытында узышчылар 12 этапны уздылар. Маршрутның гомуми узынлыгы 8375 километрны тәшкил итте. Шуларның яртысыннан артыгы махсус участоклар. Нәтиҗәдә КамАЗ Мастер командасы узышчылары җиңү яулады һәм турнир таблицасының беренче 4 баскычында урнашты. Йөк машиналары зачетында 2нче ел рәттән Дмитрий Сотников Дакар 2022 җиңүчесе булды. 2нче урында Эдуард Николаев, 3нчедә Антон Шибалов, Андрей Каргинов экипажы 4нче булды. Здорово, что все у нас получилось, что в этом году мы сделали нашу четверку, так говорим, потому что последний раз 1, 2, 3, 4 это было в 2011 году. И вот в этом году мы уже новым поколением, как говорится, повторили это, потому что тот момент еще был при Семене Семеновиче Якубове, тогда был еще Фердаус Кабиров, Владимир Чагин. Вот, у меня был первый Дакар, но сейчас мы уже повторили именно новым составом, уже молодыми ребятами. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, быел Дмитрий Сотников һәм Эдуард Николаев экипажлары Кабиш иң яңа буын йөк машиналарында чыгыш ясады. Шунысы игътибарга лаек, нәкъ менә алар ярышның лидерлары булдылар.
Здорово, что все получилось. Мы его проверили в камнях, в песках. Пески были очень разнообразные с самого начала. И при последний день пошли самые сложные пески. То есть это отличная проверка нашей техники, наших автомобилей. Доказательство того, что наш грузовик самый лучший на сегодняшний день в мире. Халыкара автоузышта уңышлы чыгыш ясаулары белән команданы КАМАЗ җитәкчеләре шулай ук шәһәр мэры Наил Мәхдиев котлады. С интересом, с волнением наблюдали за всеми перипетиями непростой спортивной борьбы. Вы уже приучили нас к этим большим, без исключения слова скажу, великим победам. На самом деле это великая победа для всего российского спорта, большая победа для страны, для нашей многонациональной республики Татарстан, безусловно, для нашего города Набережные Челны. Киләсе Дакарга кадәр 1 ел вакыт булуга карамастан КАМАЗ мастер командасы узышчылары ярышларга әзерлек эшләре инде якын арада башлаячак. Лилия Гадзина, яңалыклар. Шәһәребезнең православие вәкилләре төп бәйрәмнәрнең берсе Хаҗ мануны билгеләп үтәргә җыена. 18-ннән 19-на каршы төндә Серафим Саровский исемендәге храм янында шәһәрдәшләр бозлы суда кыйначаклар. Хәзерге вакытта территориядә әзерлек эшләре бара, чишенү бүлмәләре, кайнар чәй белән сыйлау палаткалары инде әзер. Әйтергә кирәк, фәрештәләр сынын быел шаулы рәссамы скульптор Факил Гайфетдиновка йөкләделәр. Ул аларны кардан ясый. Кичкәйне менә төнгә ничек тә булса бетәргә тиеш дип уйлыйм бу эшне. Бу эшкә тотынганда мөселман булсам да Аллага тапшырдык дип тотындым. Чөнки безнең православ дусларның бәйрәме икән, инде миннән татар кеше буларак эшләвемне, минем осталыгымны әгәр дә кирәк дип тапканнар икән, мин ярар дидем. Без искәртеп узабыз, шәһәрдә коронавирус инфекциясеннән вакцинациям дәвам итә. Прививка ясатырга ашыгыз, чөнки ул вирусны юктырмас өчен иң ышанычлы усул. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева, сезгә уңышлы шатналар теләп, сау булашам, исән сау булыгыз. Магазин РМ одежды и обуви поздравляет всех с Новым годом и дарит вам скидку 20% на весь ассортимент. ТЦ «Одежда», бульвар энтузиастов 14, первый комплекс. В санатории Шифалы-Су и Жминводы разработана специальная программа для людей золотого возраста. Вы почувствуете, как жизнь заиграет яркими красками.